Түзе йөрәк, түзми нишләсен соң. Бүген студиябызга кунагыбыз килеп кергәч, әнә шушы юллар кылт итеп искә килеп төште. Бу сүзләрне җырларына салып җырлаган өчен генә түгел, тормышта да ни генә булуына карамастан матур итеп алга атлавын дәвам иткәнгә күрә. Хәдистә шундый сүзләр бар. Аллаһ Тәгалә кешегә күтәрә алган кадәр сынаулар бирмен дигән. Йөрәк әнә шуңа түзә. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген бездә кунакта күпләрегез яратып өлгергән татар җыр сәнгатендә үзенең үзенчәлекле тавышы белән тамашачыларның мәхәббәтен казанган һәм мин бер дә кыенсынусыз, оялусыз әйтә алам. Башка җырчы кызлар миңа үпкәләмәсеннәр, татар эстрадасының иң чибәр җырчыларының берсе Эльвина бездә кунакта. Сәлам, Эльвина. Исәнмез, Замира. Бик шатмын сине күрүебезгә. Менә әйтәләр бит әле. Шибәр булып тума, бәхетле булып ту дигән әйберне ишеткәнең бармы синең? Ишеткәнең бар бит. Син килешәсеңме менә бу әйбер белән? Әлбәттә килешәм. Һәрбер кеше ул үз бәхете белән туа. Шибәрлек кенә, кызганычка каршы ул кайчакта ул бәхетсез юлга да илтеп куярга мөмкин диясем килә. Шуңа күрә акыл кирәк. Шибәрлек кенә түгел, акыл кирәк. Зиһен кирәк кешегә, менә шушы иң мөһимедер дип уйлыйм мин тормышта. Шулай. Менә бәхет синең өчен менә тормыш философиясе дип әйтик, тормыш фәлсәфәсе. Нәрсә ул синең өчен бәхет? Син бәхетне ничек аңлыйсың? Мин аны, Замира, дөресен әйткәндә һәрвакыт әйтә килдем инде, минем өчен күңел тынычлыгы. Һәм мин һәрвакыт шуны эзләп яшим, яшәдем. Чөнки күңел тыныч булса, эштә бара, тормышта матур. Син һәрвакыт барган юлыңда да матурлык күрә беләсең дигәндәй, менә шушы мөһимдер. Күңел тынычлыгы ул менә миндә тагын шул сорауны кабатлаган кебек, нәрсә ул соң күңел тынычлыгы? Кемдер өчен күңел тынычлыгы ул аңа кемдер дә тими, ул беркем күренмичә генә шулай менә тыныч кына дигән менә мин төбе астында дип яши күңел тынычлыгы. Ләкин син бит медийный кеше, һәрвакыт кеше алдында күңел тынычлыгы белән яши аламысың андый кеше? Мен шуңа күрә әйтәсем килә, мин татар эстрадасына тулайым кирип тә китә алмадым шикелле. Нәкъ шушы күңел тынычлыгын эзләгәнгә күрәдер инде. Минем һәрвакыт беренче урында гаилә иде ул. Башта инде мин әти-әни арасында үскән гаиләм, аннан соң инде үзем кырган гаилә. Кырган гаиләм, балам иң беренче урында миңа шушы иде. Һәм эстрадага чыкканда да, сәхнәгә чыкканда да мин һәрвакыт иң беренче уйлыйм гаилә турында. Шуңа күрә инде мин бер кайчанда эстрада кануннары белән яши алмадым, килешмәдем, ничектер һәрвакыт шулай шикләп. Мин сәхнәдә дә күренәм шикелле, экранда да бар шикелле, ләкин ничектер тулайым рәвештә түгел. Юкта шикелле дисең. Юкта шикелле. Менә бит инде миңа хәзер 33 яшь, бик җитди яшем диясем килә. Хәзер шундый уйландыра. Кем мин бу тормышта? Гаилә ягыннан кем? Хатын-кыз ягыннан кем? Профессия ягыннан кем? Кайвакыт шундый төшенкелеккә бирелгән чакларда бик еш кына булгалый. Ләкин үз-үзем өстендә эшләү һәрвакыт эзләнүдә инде мин үземне ничектер шундый моментлардан бик чыгарырга тырышам. Мин инде аның юлларын да таптым шикелле. Шундый моментларга кирип китсәм, тиз генә үземне чыгарып, үземнең яхшы якларымны искә төшереп, эшли башларга тырышам инде. Дөресен әйткәндә, Замира, менә пиар ясар өчен бик күп моментлар булды минем тормышымда. Әгәр мин дөрестән дә эстрада кагыйдәләре белән яшәгән булсам, шоу-бизнес кагыйдәләре белән яшәгән булсам, бик күп әйбердән шоу ясарга була иде. Ләкин мине шулай тәрбияләделәр. Сабыр булырга, идәгесен тышка чыгармаска, кеше белмәсен, кеше күрмәсен, барлык әйберендә сөйләргә ярамый. Аннан ул бит беләсеңме, ул бит әйткән сүз аткан ук шикелле. Бүген әйттең дә, ул бит вакыты үткәннән соң
ничек әйләнеп чыгасын белмисең. Әллә ул сиңа плюс китерәме, әллә ул сиңа бәлки бөтенләй комачаулар тормышыңда. Шуңа күрә ничектер һәрвакыт алдагысын уйлап, Алтын урталыктан гына әйе, шулай дип яшәргә тырыштым инде мин. Әлбәттә, без бит инде хәзер социаль челтәрләр бар инде, аннан соң бер-беребезне күзәтеп яшибез. Күп кенә әйберләрне бәлки аны яшереп тә бетереп булмыйдыр. Ләкин теге үзең бастырып әйтмәгәч, барыбер кеше әле ул уйлана, шулай микән, алай уйдырмада булырга мөмкин, уйлап чыгарганда уйлап чыгарган әйберләр күп инде ул дөрестән дә. Миңа җиткереп бетермиләр, дөресен генә әйткәндә, күбәберне күземә әйтеп килеп әйтүчеләр юк алай. Шуңа бәлки сүз дә йөри торгандыр. Без әйтәбез инде теге начар пиар да ул пиар дибез инде. Шулай инде, шулай. Менә сиңа карап торсаң, бит, менә шуннан да мин шул социаль челтәрләрдән күзәтеп беләм бит инде. Ашсуга син бик оста, инде шундый менә теге кулинар журналлардагы кебек итеп шундый аппетитный, менә алып ашыйсы килә, хәтта шул рәсемнәрдән карап тормалы инде. Ул кытыс кыяфәт, буйсын, дисең, ул талант. Менә синдә бөтен әйбер дә бар менә. Бөтен әйбер дә бар бит. Һәм сиңа карагач син тоташ менә фарфор курчак кебек бит, матур гына иттереп тормышны бизәп кенә яшәргә тиешсең кебек тоела. Аксыяк, әйе, сине менә алай гына йөртергә тиешләр кебек бер караганда. Ләкин алай булмый. Нишләп шулай икән, аны ничек уйлыйсың син? Мин дөресен әйткәндә, мин үземне бик бәхетле итеп саныйм. Чөнки шундый менә тәҗрибәле моментлар булса да тормышта Сабак алган. Әйе, сабак алган. Бүгенге тормышымда мин үземне ниһаят кадерләп яшәргә өйрәндем. Үземә мәхәббәт уяттым. Менә беләсеңме, менә балачакка кайтсак, мин хәтерлим, тормыш булгач төрле чаклар булды инде. Әлбәттә, без инде тулай торакта яшәдем мин, бер кичкенә генә бүлмәдә 12 квадрат метрда үскән бала мин. Ничә ел яшәдегез? Без мин шул кияүгә чыкканчы инде. Тулай торакта яшәдегез. Тулай торактан киттем мин. Әле мин кияүгә чыккач та минем балам да тулай торакка килеп йөри иде, әти-әниемә, әбисе бабасына. Шуңа күрә теге анда бит тулай торакта төрле гаиләләр бар, анда кеше бик бер-берсе белән, ул хәзер кеше күрешсен дә белмәскә мөмкин. Тулай торакта алай түгел бит ул. Бер күз алдында ди. Бөтенләй бер күз алдында кем ничек яши, бөтен кешенең ыгы-зыгыларын күрәсең, шау-шуларын күрәсең. Бездә дә булган иде инде андый чаклар. Ләкин беләсеңме, нәрсә әйтәсем килә, ни генә булмасын, яшь чакта әти-әниләр арасында төрле чаклар булды. Менә әти-әнием иртә белән һәрвакыт кулга-кул тотынышып чыгып китәләр иде. Кеше белмәсен. Кеше күрмәсен. Бер кайчан бер кеше берни белмәде, сизмәде. Менә мин бит инде шуны күргән. Нәрсә сизмәде? Нәрсә күрмәде? Мин аны барысында сөйләй алмыйм. Дөресен генә әйткәндә, чөнки ул алар арасында булган мөнәсәбәт, аннан ул яхшы булмастыр дип уйлыйм. Бүгенге көндә без бик матур яшибез, әти-әни бик матур яши. Бу инде менә алар да шулай ук тәҗрибә алганнар. Әйе, гаиләдәге кыенлыклар дип Минем әти дә милициядә эшләде. Милициядә эшләгән кешене үзең аңлыйсың, төрле чаклар булган. Милициядә эш бик авыр. Ул эштә әйтеп бетермәгән, өйгә кайта бит инде ул андый әйбер. Аннан соң әнинең эше дә авыр, ул әле дә бүгенге көндә дә укытучы булып эшли. Укытучы эше бик авыр. Барысы да өйгә кайта. Ул инде менә үз эшенең фанаты буларак һәрвакыт теге эштә инде ир кеше өйгә кайта, аңа бит инде игътибар кирәк. Ул да җитеп бетмәгәндер, чөнки әни анда дәфтәр бит инде ул полка дәфтәр тикшерергә кирәк, әзерләнергә кирәк, көн саен дәрескә әзерләнергә кирәк. Менә андый моментлар булган. Бер бүлмәдә бит инде ул теге һәрберебездә башка Ул безнең шулай да дәвам итә. Ул бит инде һәрберебездә үз бүлмәсенә кереп, үз эшен эшләсә, күренмәс иде бер бүлмәдә булгач. Ашау да шунда, җыклау да шунда бит инде. Бөтенләй бер бүлмәдә булгач, әлбәттә инде ул нервыга да тигәндер инде. Шулай инде. Ни булмаса да һәрвакыт гаиләне саклап карарга тырышты инде әти-әни. Монда әнинең тырышлыгыдыр дип уйлыйм инде мин. Күбрәк хатын-кыз да дир инде ул гаиләне саклап калу. Ул тырышты. Ул бүгенге көндә кадәр минем әни дөресен әйткәндә ул бәлки кайбер кешегә туры сүзле булып та тоела торгандыр. Бүгенге көндә бәлки
тормыш тәҗрибәсе белән ул инде үз-үзен яклый алып әйтә торгандыр да, минем өчен ул менә әни әйтә инде ул менә синең турында бер нәрсә ишетсәм, бер нәрсә әйтәм, бугазымнан гына өзәм. Менә шундый сүзе бар аның. Бүгенге көндә ул шулай. Әйтә алырлык хатын-кыз. Заманында андый түгел иде инде ул. Тормыш өйрәтә? Тормыш өйрәтә. Мин үзем дә бик җебек идем инде. Хәзер инде мин күп әйберне ишетмәскә, күп әйберне якын китермәскә тырышам. Бу шулай ук инде менә дәвәниемнән, әниемнән күреп үскән әйбердер дип уйлыйм. Ул татар хатыннарына хас сыйфат инде ул. Татар менә шуны бигрәк тә шулайдыр Зәмирә. Сабырлык. Сабырлык. Күрсәтмә, кеше ни әйтер? Шулай. Аннан бит инде мин шәһәр кызы булуга карамастан барыбер авыл мөхитендә үскән кеше. Авыл мөхитендә үстем, һәр вакыт авылда, ике якны да тигез күреп, дәвәни әбиләр кышан, мин гомумән әбиләр янында үскән бала. Һәм алар белән бик күп сөйләшеп, алардан тәҗрибә алып, менә шулай эшләргә кирәк, булай дип. Алар кирәк дип тә аны әйтмәделәр. Ничектер менә шундый сөйләшү формасында, бик кызыклы гына сөйләшү формасында ул инде синдереп барганмын инде мин аны. Хәзер аңлыйм. Менә мин үз кызым белән дә бүгенге көндә шулай сөйләшергә тырышам, дус булып, кычкырмыйча, сүкмичә, һәрбер моментларны аңлатып, аның да хәзер шундый вакыты 12 яшь, урамга чыгалар, аралашалар, дуслар да күбәя, компаниялар барлыкка килә. Мин дә шулай итеп сөйләшергә тырышам. Җайлы гына, матур итеп аңлатып, булай ярамый дип түгел, аңлатып ни өчен ярамый икәнен, булай эшләмә дип түгел, ни өчен менә нәрсәгә китерергә мөмкин бу әйбер дип инде. Менә шул. Эфирда язмыш тапшыруы. Бүген бездә кунакта популяр башкаручы Эльвина. Эльвинаның менә тормыш фәлсәфәсен тыңлап утырам. Чыннан да бик кызыклы. Бик кызыклы менә тәрбия турында, гаилә турында шул хәтле акыллы сүзләр әйтәсең син. Менә син әйтәсең, тулай торакта яшәдек дисең. Ни дисәң дә ул балачак барбар рәхәт вакыт инде. Кайда яшәсәң дә балачагы тулай торак ни дә сарай ни шулай бит инде. Шулай, мин балачагым бик бәхетле узды һәм мин бик шундый менә соңгы вакытларда еш искә төшерәм балачагымны. Мин гомумән мәхәббәттә үскән бала. Мин дәвәни кышагында үскән бала. Минем әнием шундый минем фанат, менә мине шуны хәтлек менә аңлата алмаслык мәхәббәт, чөнки аның кадәр ярату ул менә һәрбер кешегә дә бирелмидер. Белмим, менә мин аны аңлата алмыйм. Ул беләсеңме? Ул бик авыр вакытлар булды, акча булмаган вакытлар булды. Минем әни менә мин мәктәпне бетергәнгә кадәр кием алмас иде үзенә. Миннән калган җыртык-пыртык шундый эчке киемнәр киеп йөрер иде, күренми ул дип миңа бирергә тырышты. Чөнки ул үзең беләсең, җыр мәсьәләсе бит инде конкурсларга барсаң да акча кирәк, бөтен җирдә акча кирәк, костюмнар тектергә кирәк. Андый безнең мөмкинлекләр юк иде. Ул инде тырышып акча җыеп, ул вакытта кредит дигән әйбер дә юк бит ул. Акча алып тору дигән әйбер дә юк. Җыеп, моннан алып, аннары биреп, менә шундый авыр вакытларда. Шуның беләсеңме, анда шундый зур ышаныч иде. Ул минем тормышымда менә бер кеше шундый ышаныч баглаган. Менә мин җырчы булырмын дигән ышаныч баглаган бер генә кеше иде. Балачакта һәр вакыт әйтәләр, нигә шуң кадәр тырышасың инде Роза дип әйтәләр иде. Барыбер җырчы булмый инде ул, җырчы булыр өчен акча кирәк, җырчы булыр өчен таныш белгечләр кирәк. Менә андый кешең булмагач, спонсорың булмагач булмый ул дип әйтәләр иде. Ул шуның кадәр ышана иде. Бүгенге көнгә кадәр шулай. Һәм аның хыялын мин менә еллар буе тормышка ашырга тырышам. Минем беренче концертым да ул минем менә шундый зур хыялым иде, әни минем концертымны күрсен дип. Ул күбрәк аның өчен эшләнгән әйбер иде. Без әнием белән бик якын дуслар. Ни өчен беләсеңме? Бүген әни турында бик сүз сөйлим мин, бик күп сүз сөйлим мин. Менә чөнки мин аңлыйм, хәзер әни булгач та аннан менә шул үземнең бәхетлегемне әни
әни ролында булуның бәхетлелеген аңлыйм. Мен шунда бүген минем өчен бик дулкынландыргыч көн. Ник? Мин аны бүген бәлки әйтмәмен дә. Белмим, карармын. Но минем өчен бүген бик авыр көн. Әйт инде хәзер беләсе килә бит инде. Бүген бәлки әйтермен, карармын, ничек менә күңел ничек теләр инде. Менә бик күп сәхнә бер әйбердән икенче әйбергә күчеп китәм шикелле, ләкин булар барысы да бәйләнештә. Бик дулкынланам мин бүген вообще. Минем мондай тапшыруларда булганым булмады бит. Бик күп еллар минем ачылганым юк. Ул көн килеп җитте Эльвина. Шуңа күрә бик дулкынландыргач. Бик күп инде менә хәзер сәхнә артында күрешәм дә шулай коллегаларым белән инде күп еллар аралашабыз да, әйтәләр, нишләп Эльвина җырламыйсың диләр, нишләп гастрольләргә чыкмыйсың диләр инде. Алар бит инде сәхнә артында күреп тә торалар, ничек тамашачының кабул иткәннәрен. Мин бит заманында да хәзер дә гаиләмне сайладым. Һәм бүгенге көндә мин ничек дөрес эшләгәнемне аңлыйм. Мин бала тапкачта декретка киттем, мин күренмәдем. Мин үзем балам белән балам янымда булып, аны үзем тәрбияләп, аннан бит инде олырак яшьтәге артистлар белән дә сөйләшә идем. Дөрестән дә менә бала үскәнен сизми дә калдык. Ә минем баламның менә һәрбер үскән, һәрбер менә моментларын күрәсем килде. Бүгенге көндә мин шундый бәхетле, балам белән шундый тыгыз элемтәдә булуым белән, һәм аның үскәнен күрә алуым белән. Бу яшь турында гына түгел, аның кызыксынган менә музыка мәктәбен бетерде ул бу ел. Ул бит инде безнең җырлый да, бии дә, менә мин аның барысын да күрдем. Үзем йөртеп, үзем шатланып аның өчен, кирәк чакта аңа терәк булып, бик күп әйтә килдем. Балам әле тугач кына да мин зур гаилә, 5 бала теләр идем дип. Һәм минем бу теләк бүгенге көндә һаман да яши. Мин бик теләр идем. Мин зур гаилә теләр идем. Күп балалы гаилә теләр идем. Ләкин кызганычка каршы, әлеге көндә менә шундый мин аны проблема дип тә әйтәсем килми. Бу минем өчен шундый ук тәҗрибә. Мин аны үтәм. Нинди генә каршылыклар булмасын, нинди генә авырлыклар кичерергә туры килмәсә дә, мин ул юлны елмаеп үтәргә тырышам, кешегә сиздермичә. Өйдә дә бүген дә шул турыда сөйләшеп алдык. Күпме генә мине жәлләргә тырышсалар да, мин жәлләмәгез дип әйтәм, елмаям. Чөнки төрле ситуациялар була. Миннән дә авыррак ситуациялар була хатын-кызларда. Һәм мин әйтәм, барысы да әйбәт булыр. Димәк, мин бу юлны үтәргә тиеш, чөнки аның кадерен күбрәк беләсең. Шуннан да менә бу юлны үтә барып, мин әниле булуның кадерен күбрәк аңлыйм. Ишле гаилә турында хыялландым һәр вакытта да дип әйтәсең. Һәм син шундый дип әйтеп куйдың, һәм булмады инде дигән кебегрәк менә. Ни өчен андый фикер яңгырады менә? Булмады дип инде, бу инде күбрәк сәламәтлек ягыннан дип әйтәсем килә. Табиблар булмый дип әйтәләрме? Юк, алар алай дип тә әйтмиләр. Алар әлбәттә инде миңа ышаныч баглыйлар. Төрле вариантлар да әйтәләр. Без инде хәзер шуның өстендә эшлибез. Мин бер ничек тә ышанычны югалтмыйм. Алла бирсә, бары тик үз вакытын гына көтәм. Аллаһ Тәгалә кулында. Алла бирсә, барысы да булыр. Шуңа күрә инде ничек әйтим, мин инде сәламәт образ алып барам. Шулай. Теге андый Кеше бит ул менә әйтә, нишләп алып кайтмыйсыз, нишләп кеше кайчакта ул менә яңа өйләнешеп, мәсәлән, 3 ел, 4 ел, 5 ел яшиләр балалар югаймы? Ул бит
төрле сәбәп булырга мөмкин. Һәм ул кешенең авырткан җире булырга мөмкин. Теге мозоль дип әйтәсең бит инде. Һәм шуңа гел төртеп торган кебек. Замира, мин аны дөресен әйткәндә үзем дә белмәгән идем. Шулай булай булырга мөмкин дип, чөнки минем бит инде яшьли тапкан балам бар дигәндәй, бер дә уйламаган идем шундый проблема булып чыгыр миндә дип. Менә мин аны хәзер генә аңлыйм, бу миңа Аллаһ Тәгаләдән биргән бик зур бүләк икән дип. Яшьли ул аны уйламагансың, Шул тиеш дип кабул итәсең. Шулай үзеннән үзе килеп тә чыккан шикелле дип уйлыйсың бит инде аны. Хәзер мин аны аңлыйм, дөрестән дә һәм һәрвакыт әйтәм, балагыз янында булыгыз дип әйтәм. Балагыз белән күбрәк аралашыгыз дип әйтәм. Менә үз башына узган кеше аны аңлый. Нәрсә икәнен. Минем дөресен генә әйткәндә, монда килгәндә бик шундый менә янып килдем инде мин, йөрәкләрем янып, ничек кенә бу тапшырда утырмын, чөнки мин шундый, мине өйрәттеләр күз яшын күрсәтмәскә, бер нигә дә карамастан яшәргә. Чөнки аннан соң бит инде без шундый әйбер бар, біз иҗат кешеләре, без һәрвакыт кеше күз алдында, без нидер шундый бер мисал дип әйтәбез. Эталон булып торырга тиеш. Әгәр инде без дә шулай хәзер экраннардан елап утырып, төшенкелеккә биреп утырсак, без ниндидер шундый менә киресенчә кешегә өметне өзмәскә, яшәргә ниндидер шундый бер кеш бирергә тиештер дип уйлыйм. Ул шаблон, ул бит ул артист шулай дип, миңа да ешкән зар. Сез шулай булырга тиеш, без булай булырга тиеш битем, шулай менә әйтәм. Кая язылган соң ул Замира шундый булырга тиеш дип әйтеп. Ул кеше үзе уйлап чыгара, үзенә бер образны әйбит. Һәм син әгәр шул образдан бераз тайпыласың икән, туры килмисең икән кеше уйлап чыгарган образга, һәм син гаепле дә булып каласың. Ләкин артист шулай ук тормышы бар, шулай гаиләсе. Инде менә гаилә дигәннән, бу син икенче гаиләң, әмма беренче гаиләң турында сорыйсым килә, тамашачылар да сорау калачак бит. Бик яшьли кияүгә чыктым бит син. Нәрсә тулай торактан кияүгә чыктым. Ул инде кемнәргәдер бәлкем күпләр беләдер дә инде син бит инде бай гаиләгә шундый әйтик инде затлы шундый зур гаиләгә килен булып төштең. Ул менә Золушка кебек хис иттеңме син? Менә шундый бер бар идеме синдә? Менә чиктер әйтәсең бит менә шундый авырлыклар белән үстегә һәм шундый менә хакиятькә килеп эләккән кебек. Яисә ул алтын читлегеме? Дөресен әйткәндә, бу шуннан да менә бер моменты бар. Әгәр ул теге ничек әйтергә дә белмим. Менә бер яктан карасаң, ул теге менә яшь чакта, юләр чакта кияүгә чыгып калмасаң, аннары авыррак дип әйтәләр бит. Шундый моментта булгандыр инде. Ondan bit әле, мин бит бик тиз, дөрестән дә бик тиз генә кияүгә чыктым. Минем андый хыялым да юк иде. Мин әнигә гел әйтәм, әнием, мин кияүгә чыкмыйм. 27 яшымда мин үзем өчен бала табам да, шулай яшим дип әйтәм. Әни минем фикерем белән килешә иде ул. Аннан шул 19да мин иремне очраттым да, ул миңа тәкъдим ясады кияүгә чыгара. Ул шундый беләсеңме, шундый менә бик тиз генә булып чыккан әйбер булды. Нәрсәсе белән әсәр итте ул аны? Мәхәббәт булдымы ул? Белмидер, ышаныч. Ышаныч, мәхәббәт булмаган гаиләдә бала тумый димин. Шуңа күрә мәхәббәт булгандыр дип уйлыйм. Дөресен генә әйткәндә, минем бер нинди начар сүз әйтәсем килми. Мин бу гаиләгә бик рәхмәтлемен. Чөнки хәзер тормышта кулланган, хатын-кыз буларак кулланган һәрбер эшемдә мин менә шул беренче гаиләдә өйрәндем. Кайнанымнан, туган ападан күреп, алар ничек аралашалар, алар ничек гаиләдә менә үзләренең рольләрен үтиләр, ире белән ничек аралашалар. Яшьли тәҗрибә җитмәгәндер, яшьли акыл, бәлки теге мудрость дип безнең сабырлык кирәк булгандыр дисеңме? Сабырлык бар иде ул миндә. Менә ниндидер менә беләсеңме, ул хәйләкәрлек микән менә шундый хатын-кызның шул җитмәгәндер дип уйлыйм мин. Әзрәк менә гипки дип әйтәбез без инде. Анда әйбер дә кирәк. Бәлки шул җитмәгәндер дип уйлыйм инде мин. Минем бер нинди дә үпкәм юк. Ул гаиләгә бер нинди үпкәм дә юк, чөнки мин
Үзем киттем. Бу минем фикерем иде, бу минем Синең теләгем иде. Мин ирем белән сөйләшеп, аңа барысын да аңлатып, минем аңа карата мәхәббәтем сүрелгән икәнемне аңлатып, мин чиста күңеле белән баламны алып, мусор пакетларына киемнәремне тутырдым да урамга чыгып киттем. Бүгенге көндә минем балам әтисе белән аралаша, дәвәтләр туганнары белән аралаша. Мин үз ягымнан балага, мин һәм минем хәзерге иптәшем, без 100% балага барысын да эшлибез. Мин анда бернинди тавыш куптармадым, шуңа күрә аны журналистлар да белмичә калды, интервьюлар ясамадым. Менә мин аңладым ул вакытта, ул моментта мин ябылдым. Бернинди элемтәгә чыкмадым, чөнки сүз киткәч миңа бик күп кенә журналистлар яза башладылар, тапшыруларга шулай чакыра башладылар. Мин аңлыйдым, эмоцияларга бирелеп, мин бик күп хата ясарга мөмкинмен. Хәзер инде ул 8 ел узган, шуңа күрә андый эмоциялар да юк. Бары тик рәхмәт хисе генә. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Эфирда язмыш тапшыруы. Кунагыбыз безнең бүген Эльвина. Эльвина үзенең язмышы турында сөйли, үзенең фикерләре белән бүлешә. Чыннан да гаилә кору ул сабырлык кына да таләп итми бит әле. Ул бер генә кешедән тора торган әйбер түгел ул. Аннан соң әле ул балалар туа, барбер ул гомуми хезмәт. Ләкин мин шуны беләм. Үз тормышымнан, үз тәҗрибәмнән чыгып әйтә алам. Ничек кенә син хәзер матурлап сөйләсәң дә, хатын-кыз бигрәк тә рәхәт тормыштан дип әйтим инде, тора салып чыгып китми. Баласын тотып, урамга чыгып китми. Сабырлык беткәннән, инде төзәр хәл калмаганнан, бәлкем мин белән кемдер килешер, кемдер килешмәс, чөнки мин үзем нәкъ кайчандыр 3 яшьлек баланы тотып урамга чыгып киткән кеше. Урамга чыгып киткән кеше, чөнки бүтән чара калмагач, әйбит. Әлбәттә, начар менә син тыңлыйм бит, һәм үземне күз алдына китерәм. Үпкә дә юк, бер нәрсә дә юк. Вакытында булган инде ул. Хәзер ничектер тыныч кына, тигез генә мөнәсәбәт. Шулай, чөнки бүгенге тормыш белән син барбер карыйсың да, бүгенге тормышыңны уйлыйсың, ничек мин дөрес эшләгәнмен икән? Дөресен әйткәндә, минем бер тапкыр да үкенгән моментларым булмады. Шулай эшләгәнемә ничек кенә авыр булмасын, дөрестән дә мин гаиләдән киткәндә менә син әйтәсең, син шундый бай гаиләгә килеп эләккәнсең, ләкин мин гаиләдән киткәндә минем 7 кредитым бар иде. Шуңа күрә мин 7 кредит белән чыгып киттем. Бик авыр иде. Бирнең бик зур булган икән. Шуңа күрә квартир тауып, квартирга түләргә кирәк иде, төрле моментлар булды. Ләкин мин бик тиз очракта дип әйтә, бик тиз вакытта янәшемдә менә хәзер булган кешемне очраттым. Шуңа күрә ул миңа беренче көннән башлап бик олы ярдәм күрсәтте. Мин аңа беләсеңме, алдагысын белеп булмый, Замира, нәрсә буласын. Бүген шулай, иртәгә тегеләй. Ләкин бернигә дә карамастан, безнең арада нәрсә генә булмасын, мин бу кешегә гомерем буе рәхмәтле булачакмын. Менә бу минем күңелемнән чыккан, йөрәгемнән чыккан сүзем, чөнки бүгенге көнгә кадәр ул минем баламны үз баласы итеп кабул иткән кеше, минем балам аңа әти дип эндәшә, ул аңа әти кеше буларак тәрбия бирә, ул аны бик кат ярата. Син алар арасында булган мәхәббәтне күрсәң, ул әти белән, менә үз әтисе һәм баласы арасында да сирәк эшри торган мәхәббәт. Минем Раянаның аңа карата мәхәббәте бик көчле. Ул аның өчен менә соңгысын салып бирә, аның өчен эшли, аның барлык хыялын тормышка ашырга тырыша, барлык тормышы белән кызыксына. Минем өчен бу иң зур бәхет. Шуңа күрә нәрсә диләр, тапкан түгел, тәрбия биргән кеше әти. Минем аның үз әтисен турында бернинди начар сүз әйтәсем килми. Дөресен генә, менә сез мине дөрес аңлагыз.
Раяны үз әтисен бик каты ярата, хөрмәт итә, аның белән аралаша. Мин аның турында бернинди начар сүз әйтмим. Мин аңа бик рәхмәтлемен. Аның шундый акыллы бала туган ул алар генысын алган тулайым. Шуңа күрә мин аның өчен бик рәхмәтле. Әлбәттә шулай, чөнки хатын-кыз өчен аның баласын хәтта чит ят кеше дә синең балаңа елмаеп китсә дә, ул кешегә карата син уже күңелеңдә рәхмәт хисләре туа. Менә минем һәр вакыт мин хыялландым балачактан бирле. Менә шундый балачак түгел инде, менә яшүсмер дип әйтик инде, без инде менә егетләргә күз сала башлаган вакытлардан дип әйтик. Менә янымда шундый төпле, акыллы, таяныш кеше булсын иде дигән теләк идем. Һәм иң мөһиме иде менә шушы менә иремнең балалар яратуы, балалар сөю. Ул шуңа күрәдер дип уйлыйм, минем баламны да шулай бик якын кабул итте. Ул гомумән балалар ярата. Менә без кая гына бармыйк, нинди генә компаниядә булмый, анда балалар бар икән, бөтен балалар янында. Менә бөтен кеше бәйрәм итеп утырырга мөмкин, өстәл артында ул балалар белән, улалар белән ниндидер шундый уртак тел таба белә. Шуңа күрә мин бүгенге тормышым белән бик канәгать. Әлхәмдулилlah. Әйе, шулай була гына күрсен. Шулай. Иҗатыңа ничек карый ул син? Беренче вакыт аңа бик кыен булгандыр дип уйлыйм мин, чөнки артист кеше белән яшәү бик җиңелләрдән түгел дип саныйм. Чөнки бу спецификаны аңлый белергә кирәк. Беренчедән үзең аңлыйсың, күпме кеше синең яныңда, кая гына барсаң да, барысы да синең янга килә, фотога төшергәме, сөйләшәсе киләме, аннан социаль челтәрләрдә дә язалар. Ә бит ул һәр вакыт менә аның теге менә кеше янында буласы да килмидер. Теге ул бит инде публичный кеше түгел. Аңа ияләшмәгән. Хәзер инде ул аңлады. Аның мәсәлән һәр вакыт ничектер, ул бит инде аңа да үз-үзеңне тотырга өйрәнергә кирәк. Теге матур гына сөйләшеп, шулай бит инде ул барыбер менә обязывает итәсем килә бу профессия. Аңа авыррак, аның ачуы килә. Нишләп ярый да син шуны нишләп мин шундый булырга тиеш дип уйлый иде бит инде ул. Мин аңа әкренләп аңлата идем инде. Көнләшү дә андый да моментлар булгандыр дип уйлыйм. Сәхнәгә чыккач бөтен кеше сиңа карый, кая гына барма, ирләр дә, хатын-кызлар да карый. Аның бит инде теләге нишләп менә минеке бит ул. Андый да момент бар бит инде. Мин генә, минеке генә булырга тиеш. Хәзер инде еллар узган саен ул аны барысын да аңлый. Ул хәзер киресенчә күбрәк минем сәхнәдә булуымны, күбрәк иҗат өстендә эш итүемне, үз юлымны табуын тели. Мин шатланам. Менә шул сабырлык. Әгәр шул вакытта кычкырышып йөреп, аңлатып, минем җырлыйсым килә, минем шулай әйтәсем килә, Üşitеп чыгып китсәң, чыгып китеп, нитеп кычкырышып йөргән булсам, бүгенге көндә мондый мөнәсәбәтләр булмас иде. Чөнки бездә үзебезнең шулай куюлыбызның, безнең арада төрле моментлар булды. Ул бит инде әле баштарак дигәндә. Юк, баштарак булмый. Ул баштарак булмый, ул баштарак барысы да матур шикелле. Аннан соң була башлый, бергә яши башлагач. Ияләшү чоры. Шулай. Хәзер инде менә шушы сабырлык. Менә мин инде бик күп еллар бер нәрсәдә кешегә избатларга тырышмыйм. Акланырга тырышмыйм. Избатларга бары тик менә шушы ситуацияны менә беләсеңме, теге стопка куеп, туктатып, кышкырышмыйча, телгә килмичә генә бары вакыт күрсәтер дип кенә вакыт күрсәтер дип кенә яшәргә тырышам инде. Мин үземдә шулай дип әйтәм. Элек мин башта әйтәдерим, аннары уйлыйдырым. Хәзер уйлыйм да, кирәкме соң бу миңа тавыш? Качакта әйтим әле дип, үзенә ничектер, ахырын уйлый башлыйм, нәрсә белән. Моментлар була, әйтәсе килгән шаклар була бит инде. Без әле хатын-кыз бигрәк тә бит инде эмоциональ кешеләр, шуңа күрә әйтәсе килгән шаклар бик күп була инде. Менә әзрәк 1-2 минут кына түзеп торсаң, шул ук моментны башка төрле итеп әйтеп була. Шул ук сүзне, шул ук проблеманы ул вакытта ул шишелә ул проблема. Син бит әле җырчы гына түгел, параллель рәвештә шулай ук эшмәкәрлек белән дә шөгыльләнәсең, шулай бит. Менә шул турыда сөйләп бит әле. Нәрсәдән башланды ул идея, менә шушы эшмәкәрлек?
Ой, bu үз заманында инде мин теге университет бетердем бит инде, профессия алдым. Технолог шулаймы? Конструктор, киім буенча конструктор, дизайнер, әйем. Мин аны дөресен әйткәндә, әни өчен укыган идем. Чөнки ул теләде инде минем тегүче булуымны. Ул вакытларда инде мин бик тегергә ярата идем. Ул вакытта инде мин костюмнар уйлап чыгара идем. Шулай көннәрдән бер көнне кызыксыну уянып китте. Хәзер бит инде ул вакытта ничектер ул профессия әллә тегүче генә дип уйлыйдык бит инде. Ә хәзер ул профессия популяр булып китте. Хәзер бөтенесе дә үзләренең брендларын чыгара. Мин дә шулай итеп кызыксынып киттем дә, эшли башладым. Бер коллекция ясадым, саттым, икенче коллекция саттым. Менә шулай итеп китте ул. Бүгенге көндә инде мин аны башта инде мин бик бирелеп эшләгән идем, шуңа күрә сәхнәдән китергә туры килде. Аннан инде мин вакыт үтү белән аңладым, мин сәхнәсез яши алмыйм, чөнки минем менә шушы илһам бетә башлады. Миңа бөтенләй барлык эшкә дә кызыксыну бетте. Өйгә кайтсам, кәефем юк, эштә эшлисе килми, чөнки менә шушы халык җитми. Мин менә үз тормышым турында әйтеп ялешмәгән. Мин күбрәк үзем турында җырлыйм. Ә ул җырламагач, ул барысы да җыела кала, җыела. Ул теге сәхнәгә чыгып, җырласаң күңелең бушап керә дигәндәй. Менә шул кирәк булды миңа. Шулай итеп мин аны шундый нигә китердем. Бик уңай гына үзем өчен. Хәзер инде мин маркетплейсларда үземнең балаларга булган киемнәрне сатам инде. Ул инде миңа дөресен әйткәндә әле нинди зур акчалар китерми. Бу минем өчен ниндидер бер кызыксыну хисе, аннан соң булып торсын, тормышта төрле хәл булырга мөмкин дигәндәй ниндидер шундый бер подушка безопасности дибез аны. Бәлки шуның өчендер дә инде. Ул эш бик кызык эш минем өчен. Иң авыры ул сату. Чөнки мин сату гомумән минем характерда да анда бер менә бар кешеләр алар менә син шундый. Шулай дигән була. Бар шундый кешеләр алар бик җиңел генә сата алалар. Миндә анда бер юк. Мин бушка бирәм. Әле менә мин шундый кеше. Менә шуңа күрә мин инде аны шулай җайладым да. Мин үзем сатмыйм. Шушы маркетплейслар бу өлешен үзләренә алдылар. Шулай итеп инде әкренләп. Син бардык иҗат белән генә шөгыльләнәсең. Иҗат белән шөгыльләнәм. Ну, иҗат кына түгел инде. Әлбәттә. Ул бит коллекция уйлап чыгару шулай ук иҗади процесс бит инде ул. Әйе, аннан соң мин бит инде читтән торып дип әйтик, заводлар, фабрикалар белән эшлим. Россия буенча алар белән үзем алып барам, сүз алып барам диясем килә. Һәрбер моментларны мин инде үзем карыйм. Нәрсәләрне кирәк анда үзгәртергә кирәк. Барысын да минем өстемдә диясем килә. Миңа кызык инде бу. Дөресен генә әйтсәм, бик кызык, ләкин барыбер беренче урында сәхнә. Мин сине сөйләшүдән шуны аңладым. Беренче урында барыбер да гаилә, аннары сәхнә. Иҗат белән әйтсәк инде, менә иҗат бу ике профессияны чагыштырганда дип әйтәм килә инде. Әйтәсем килә. Күбрәк барыбер сәхнә, чөнки сәхнәдә мин үземне шундый беләсеңме, менә мин сәхнәгә чыккач, миңа рәхәт. Үз өемә чыккан шикелле. Мин анда ничектер сүзләрен унутып җибәрсәм дә, дөрес эшләмәсәм дә, кабул итерләр шикелле, минем бер ниндәй курку хисе юк анда сәхнәдә. Менә тормышта андый хисләр булгалый, сәхнәдә алай түгел. Район турында сорыйсым килгән иде, бик иҗади бала чыннан да һәр вакытта янып тора менә ул теге сәхнә аның өчен дә менә үз өе кебек, үзе ул кыйынсынмый, менә шул хәлдә иркен тота үзен сәхнәдәме. Ул менә генетикадан дип уйлыйсың, яисә инде ул кичкенәдән йөреп өйрәнгәнме? Яисә син бик зур менә моңа көч саласыңмы бу юнәлештә? Ул шушы мөхиттә үсә бит инде беренчедән. Ләкин мин аны булачакта үзем белән кассаларга йөртмәдем. Ул аны күрмәде. Ул үзе иртә китте музыка мәктәбенә дә, вокал дәресләренә дә бик иртә йөри башладым. Үзеннән үзе шундый ул. Мин аңа әйтәм, хәзерге көндә дә, кызым, мин сиңа шундый рәхмәтле, син миңа авырлыклар китермәдең дип. Тугач та бит мин аны елавында 6 айда гына ишеттем. Ул шундый тыныч бала. Ул үзе бик актив тормыш алып бара, ләкин ул шундый тыныч. Аны ишетмисең. Ул
теге бәйләнеп, балаларның төрлесе була бит, менә чыгабыз бит, елап, үзәккә үтеп, тартып, нитеп, теге әнисе утырып та тора алмый. Безнең онда әйбер булмады, бер кайчанда. Менә аны утыртып куясың, идәнгә менә шуңа коверга утыртып куйдың, ул 3 сәгать шунда утырырга мөмкин иде. Шуңа күрә минем аңа шундый һәр вакыт шундый рәхмәт хисе. Бүгенге көндә ул миңа шундый зур таяныч, ул миңа шундый мотивация бирә, ярдәмчел, ул өйдә дә, өйләрендә җыштырып куя ул, савыт сабаларында юып куя ул, ашарларга да пешереп куя. Ул инде күптәннән аны эшли. Минем зур теләгем аның бәхетле булуы. Минем зур теләгем аның барлык хыяллары тормышка ашуын, сәламәт булу. Менә минем зур теләгем шул. Мин инде аңа үз көчемнән килгәндәй булышырмын, Алла бирсә булышырга телим. Әйе, нинди генә булмасыннар, иң мөһиме әлбәттә бәхетле булсыннар, сәламәт булсыннар, куанычлар китерсеннәр. Инде тапшыруны тамамларбыз дигәндә, ләкин шулай да күңелдә теге сорау тора бит. Бәлкем соңрак әйтермен дидең, тамашачылар да маңа кайчан әйтәсең инде дип тапшыракын көтеп утыралар. Нәрсә, менә бүген нәрсәдер булды дип әйткән идең, бәлкем әйтермен дигән идең. Әзерме син аны әйтергә? Мин инде хәзер теге андый бик теге эмоцияларны уздым да шикелле. Шундый утта яндыра торган эмоцияларны уздым мин инде. Бу әлдәге баягы инде, белмим, бу фикерне әйтергә ярыймы, юкмы? Әгәр инде мин бу тапшырырга килгәнмен һәм мин инде бу тапшыруга бик уйланып килдем. Миңа бик күп андый сораулар бирерләр инде. Бик күп кенә яшеренгән моментлар булды бит инде тормышта. Бу әллә нинди теге яшерен әйбер дә түгел. Бу хатын-кызда була торган, күп кенә хатын-кызда булырга мөмкин әйбер. Әлеге дә баягы менә без өйләшеп уздык бу бала темасы. Менә мин бүген бит инде әйттем, әле мин тапшырырга килер алдыннан да синең белән сөйләшкәндә, минем менә барасы җирләрем бар, саңа калырга мөмкинмен дип тә әйттем. Бу дөрестән дә шулай булып чыкты. Мин аны ничектер уйда да йөрткән идем, инде шулай булырга мөмкин дип. Бүген кызганычка каршы менә мин авырлы идем. Минем бүген тукталган. Шуңа бу авыр булмас иде, әгәр ул беренче генә булган булса. Мин бүгенге көнгә кадәр бик ышандым, барысы да әйбәт булачагын. Чөнки инде мин, аның баштарак проблемалары барлыкка килеп чыккан иде. Мин инде үземә үзем уколлар ясап, бар булган җирләремне кала битердем инде. Сакларга тырыштың. Мин ойлыйм, демәк шулай булырга тиеш. Барысы да әле алда. Иншалла. Алла бирсә. Бәлки мине өйдә бу фикеремне әйткән өчен бәлки орышырлар да. Чөнки әйттем инде мин аны, минем бу авырлы вакытымны әле берсе дә белмәде дә. Аңарчы да инде мин күпме булганны әйтмәдем. Беренче тапкыр гына югалтуың түгел инде димәк. Кызганычка каршы. Бар да яхшы булачак, Алла бирсә. Амин, шулай булсын. Шундый, менә бу шундый халат, монда юата торган сүз дә табып булмый. Әйбит. Һәм шул вакытта аңлыйсың, бу бит Аллаһ Тәгаләнең менә нинди дә булса, бу ниндидер планы дип әйтәм, сиңа язган ниндидер тәкъдире. Һәм аны без генә үзгәртә торган түгел. Чөнки туасы җан
ул туа, аны бер нәрсә дә эшләтеп менә күпме очраклар бар, мен чыктыларга белмиләр, ләкин бар туа улай бит. Ләкин менә шулай була кызганычка каршы тормышта. Ләкин әйтәм бит, юатыр сүз дә юк кебек. Yo, мин аны баштарак авыр инде ул, монда килгәндә дә. Әлбәттә авыр. Ул беләсеңме, бәлки шулай менә тапшыру мин бүген үземне бик кулда тотарга тырыштым, чөнки тапшыруга баргач, яламаска, аннан бит инде хәзер теге елап нитеп булмый. Ул теге тапшыруның туры килүдә ничектер бер плюс булды диясем килә әле. Аннан Көне буе бер шул бирер идем. Аннан Сөйләп бушанасың. Сөйләп бушанасың, аннан соң әйтәсем килә, монда бер нинди трагедия да юк. Монда бер нинди серлелек калмасын, монда бер нинди ничек әйтим, миңа да үпкәләмәсеннәр инде менә кемнәр бәлки аны ишетергә теләмәгәндер. Минем бары тик әйтәсем килә. Ни генә булмасын, хатын кызның аның көчлелеге ул шиксез, һәм хатын кызларга минем теләгем. Бер кайчан да баш имәскә, гомумән минем кешеләргә шундый безне караган тамашачыларга теләгем. Баш имәскә, бер кайчан да күңелегезне кайтармаска, ышанырга, һәр вакыт елмаеп, тормышка ышанып, менә бу, беләсеңме, мөгъҗизага ышанып яшәргә. Бик тормышның шундый матур мизгелләре бик күп. Шуңа күрә менә аларны күрә белергә, аларга күбрәк акцент яшәргә насыйп булсын. Балаларыбыз исән сау булсын, әти-әниләребез исән сау булсын. Һәр вакыт шулай күрешеп яшәргә насыйп булсын. Алдагысы матур булсын. Рәхмәт сиңа бу әңгәмәң өчен, матур теләкләрең өчен. Һәм менә бу бер караганда чыннан да сер бу, бөтен кеше дә сөйли ала торган әйбер түгел, бүлешкәнең өчен бар да яхшы булачак. Бар да яхшы булачак, чөнки син күңелең чиста, синең күңелең яхшы. Бүген мөгаен тамашачылар Эльвинаны гомумән икенче яктан ачканнардыр. Шулай бит, тәмле итеп пешерә торган, гаиләсе өчен, балалар өчен җан атып тора торган, ирен хөрмәтли торган, һәм әти-әнисен хөрмәтли торган, һәм сабыр. Менә шушы сабыр Эльвинаны без бүген күрдек тапшыруда. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Ихлас әңгәмәң өчен. Рәхмәт. Теләкләргә бар тик кушылам гына, исән сау булыгыз. Тагын бер атнадан очрашырбыз. Иң мөһиме, исән сау булыйк.